Бана был футбол исмаһам. Сипылдык. Әйтлеһең, мин нисек туп кебек остырып ебәрдем, а? Ия! Сәлам, Хорлан. Хорлан? Нимә булды? Һин миңа кемдер хәтерләтәһең? Бәлки, минең ялкавым киләлер. Минең дә бит ялкавым килеү мөмкин. Ялкавың килгән? Кот осқос бит, а? Без бында туп тибеп, уйнап икереп йөрибез. Ә безнең Хорланга ялкавы килгән. Әйе. Хорауһыз, ниһе, сакырыгыз, килгән дә куйган. Ялкаулык ул бик алым нәмә. Әгәр Хорабайдан ялкавы килһә, безнең һавыткыса бер нәмә лә калмаясак. Әгәр инде ул һиңә килһә, безнең хатта һавыткыс та эшләмәйсәк. Ул бит иртәгә һинең артыңдан килеп битәргә мөмкин. Шуңа күрә без асыкларга тиеш. Ялкау касынрак килә ала икән. Шулай итеп, тикшеренүне башлайык. Барыһын да гипноз якка аша асыклайсакбыз. Гипноз якканда әйтер инем. Хорау алудан башларга кирәк. Так. Һин бүген иртәнсәк нимә эшләнең? Так. Хорлан урынында. Артабан. Ә һинме хәзер? Һин бүген иртән нимә эшләнең? Кызык. Тагы Хорланнан бер нәмә лә булманы. Тагы бер шаһит калды. Шулай итеп, һез ни тиерегез? Һез нимә эшләнегез? Нимә эшләмәдем? Футбол уйнадым. Мин аңланым. Касын Хорланга ялкавы килгәнен аңланым. Без футбол уйнаган сакта. Дускайым, без барыһын да аңладык. Касын һиңа ялкавы килгән асыганлык. Һин эшләнең, ә без уйнап йөрөнек. Аха, аңланыгызмы инде? Ниһаят. Хорлан, башка без бер касында һин эшләгәндә футбол уйнамайсакбыз. Biz badminton oynayasakbız. Әйдә. Миңа, хоп, без кирәк. Хәзер миңа пас, итидерәк. Апа, хәзер миңа. Әйдә. Хоп, хоп, ап, ап, апа, абага, бага, башын бердем. Бага. Абага, бага, башын бердем. Бага. Хоп, ана шулай.